Дусларым, сәлем. Бүгін мен сізге бір әкият сөйлеймін. Бұрын заманда түгел, біздің заманда яшәгән ди булган ди Рөстәм исемле малай. Тырыш гаиләдә үскәнгә ул бик батыр, акыллы һәм зирәк малай булган. Өстәвенә туган ягын яраткан. Шуңа күрә туган җирен бар дөньяга танытырга булган. Шулай көннәрдән бер көнне бу малай калага күп белем тупларга юл тоткан. Шәһәрдә аңа яхшы укырга, озак кына үз теләкләрен тормышка ашырырга туры килгән. Юлында зур киртәләр, авырлыклар очраган. Әмма безнең тырыш егетебез сынатмаган. Барысында җиңеп чыккан. Ниһаять безнең батырыбыз танылган, зур дәрәҗәгә ирешкән, туган җиребезнең җитәкчесе булган. Бала чактагы хыялын да онытмаган. Туган ягын бар дөньяга таныту иде бит аның теләге. Әлбәттә, бу эштә дә ул сынатмаган. Үзенең бар көчен, тәҗрибәсен кулланып, бу хыялын да чынга ашырган. Һәм әле дә булса, туган җиренең дәрәҗәсен саклап, яңа үрләргә ирешә ди. Аңлагансыздыр, бу безнең президентыбыз Рөстәм абый. Бүген аның туган көне. Без Рөстәм абыйны чын күңелебездән котлыйбыз.